Шығышы белән буадан булган Сергей Косоруков 20 елга якын төрмәдә утырган. Үзе әйтүенчә, аның бөтен туганнары үлеп беткән, йортлары янган. Шуңа да ул канализация үлүге астында яшәргә мәҗбүр. Эшнең дә ул җиңелен эзли, чөнки авыр эш ярамый, мин инвалид ди. Казанда мондый йортсызлар бихисап. Казан кирмәне астында исеме билгесез бер бай һәр көн аларга ашарга алып килдертә. Сергей әфәнде сүзләренчә, мондый мәрхәмәтле кешеләр булмаса, кышкы суыкларда алар күптән туңып үлгән булырлар иде. Азатлык радиосы Казан йортсызларының тормышын күрсәтә. Вот благодаря них мы живем. Вот то, что они нас кормят, благодаря них мы живем. А так бы, если бы не они, это с голоду тяжело. Это вот, ладно, вот благие люди есть, они помогают. Альхамдулилля, как говорится. Ты инвалид, конечно, Сергей был инвалид. Яшисіз қоя? А? Яшисіз. Живете қоя? Живем, люкта идем. Люкта живем. Вот, шла была. Анчап, сіздің міне ғойлағыз yok ма? Қатынығы солар қоя? Yok, все, как говорится, все умерли. Мать умерла, отец умер, жена умерла, сын умер, все умерли. Вот дом сгорел, жить негде. Это ашыга. Bir kayda bulmi. Mene munda только ашыга алып келеді, мында ашыга була. Абылай ішлерге кіріп қарамадыңыз ма? Сіз неше күн? А мен инвалид, кайда эшлим. Легкий эш yok. Bir lегкий эш те yok. А мында көп мі сіздің көбіклер? Мында көп. Мында bir 20 кеш була. Міне мында 20 кеш була. Сіздің біле люкта кімдер яшай бір өзіңіз ме или таңы кімдер? Bir гана ме? Bir гана. Остан отырдым. Міне мында волада 1-2 месяца, 3 месяца булам да и кайла кеттім. Міне мында постоянно отырам. 26 жыл отырдым. Волада міне мында не істе. Онда ашыга бар, урын бар, чистый белье бар, весь бар. А міне мында тяжело. Нәсә үшін отырған еғіз? А? Нәсә үшін отырған еғіз? Хулиганка. Постоянно 213 статья хулиганка отырдым.